Тапшырыбызны Октябрь революциясының 105 елығына бағышланған сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген тарихчы Айрат Файзрахманов татар революционеры Муланур Вахитов шәхесе турында сөйләп китер. Революционерлардан тыш күз алдына китереп булмый. Без менә Муланур Вахитов һәйкәле янында басып торабыз. Муланур Вахитов үзе татар тарихында каршылыклы фигура булса да, ул Татарстан дәүләтчелеге, Татарстан Республикасында идеясы башында торган кеше буларак без аны кабул итәргә тиешбез. Чөнки 1918 елда иң башында ул Сталин тәкъдиме белән мөселман комиссариатын җитәкли башлый. Ул мөселман комиссариаты эшчәнлеге кысаларында Россиядагы булган мөселман халыкларының дәүләтчелеге, Совет дәүләтчелеге турында сүз күтәрелә һәм инде ул дәүләтчелек төзелә башлый. Инде 18 елның мартында Идел Урал штаты идеясы инде большевиклар бу идеяга каршы чыккач, һәм Муланур Вахитов бу идеяга шулай каршы чыккач, ул Татар Башкорт Республикасы идеясы белән тәкъдим белән чыга. Һәм Правда газетасында инде 18 елның апрель ае башында Татар Башкорт Республикасы төзү турындагы декрет бастырыла. Һәм инде 18 елның җәендә бу декрет акрынлап тормышка ашырыла башлый. Һәм бу идея башында инде Муланур Вахитов тора. Әмма кызганычка каршы инде 18 ел гражданнар сугышы башлана. Һәм гражданнар сугышы утында Татар Башкорт Республикасын төзү идеясы югала. Муланур Вахитов үзе август айында инде чехлар Казанны яулап алгач, инде ул төрмәгә эләгеп, аннан аклар тарафыннан атып үтерелә. Әйтергә кирәк, Муланур Вахитов шулай 17 елдагы октябрь вакыйгаларында да актив катнаша. Ул вакытлы революцион комитетының составында була. Һәм инде монда башка төрәләр булганда ул большевикларга ярдәм итә. Үзе гәрчә үзе большевик булмаса да. Муланур Вахитов Совет заманында инде безнең төп революционер образын тәшкил итте инде. Безнең Вахитов районы, урамы, мәйданы, заводлары, авыллары булган. Һәм хәзердә Муланур Вахитов исеме халыкта әле яшәп килергә тиеш тә дип уйлыйм. Чөнки Татарстан җумһурияте идеясы башында Муланур Вахитов, Мирсәет Султангалиев торган. Ничек кенә булмасын, 20-21 елда безнең республикабыз яшәп кала. Һәм бүгенге заманча Татарстаныбызның башы менә шул вакыйгаларга тоташа инде. Һәм бу вакыйгалар шулай ук менә 1903 елгы революцияларга һәм революционер шәхесләргә тоташа.